Ой, Алла сакласын. Мен андай сөзін әйтергә дә даже куркам камера алдында. Юк инде. Ул бит Инстаграмда гына шарикны төшәләр. Андый кешеләрне күргәнем бар просто. Нинди кешеләрне? Мин үземне ул категориягә бер дә кертмим. О, вообще. Күпме бар, Аллага шөкер, дип яшәрбез. Без инде теге миллиардерлар буласы кешеләр түгелбез. Сез үзегезнең популярлыгыгызны ничә яшьтә туя башладыгыз? Мин бик яшь идем. Ничә яшьтә? Безгә менә 22 яшь, икебезгә дә. Сезгә икегезгә дә 22 яшь. Миңа ул вакытта 20 яшь иде. 19-20. Беренче җырларым чыкканда, радиоларга бирә башлаганда. Инде минем өчен белмим, әллә ничек теге барып җитмәс җир кебек. Беренче җырларымны биргәч тә, ул вакытта әле халык үзе шалтыратып, үзләре заказ бирәләр, җырның нинди җыр ишетәсегез килә дип сорагач, алар һәрвакыт үзләренең нинди җыр ишетәсе килгәннәрен шунда әйтәләр иде. Һәм мин теге радионы тыңлагач инде мине заказ бирәләр дә уялып китә идем ничектер. Үз кыенсынып китә идем. Шуннан да мине ишетәселәре килә минем җырны дип. Шуннан соң көненә берничә тапкыр шулай ишетә идем. Аннан соң миңа шундай сүзләр дә килеп ишетелде инде башка артистлардан. Менә ниндидер Гүзәл Уразова дигән кеше чыккан имеш. Әтисе байдыр күрәсең, сатып алган бөтен радионы. Шулай да дип әйтәләр. Шалтыраттырып, үзенең җырларын бирдерә имеш дип. Мин гапа ди менә Казанга килгәндә минем бер генә таныш кешем дә юк монда. Мин шундай бәхетле идем. Минем өчен истә калырлык еллар булды ул дөресен әйткәндә. Һәм менә беренче концертларым инде миңа 20-21 яшь бар икән. Беренче концертларым әле пирамида үзәге монда инде хәзер бик матур. Әле ул яңа төзелгән генә иде ул вакытта. Һәм беренче ачышында минем үземнең беренче концертым шунда булды. Иң беренче концерт минем концерт булган иде һәм халык шыгырым тулы. Мин чыгам, тирлим, куркам, сүзләрне онытам. Шулай итеп, андый зур тамашачылар алдында зур сәхнәдә чыгыш ясарга хәтта мин әзер дә түгел идем ул вакытта. Шуңа күрә минем өчен менә йолдызлык дип әйтәсез инде сез аны, минем өчен теге иң беренче дулкыны шунда хис итәргә туры килде. Ул көннән бирле инде мин бер дә үзгәрмәдем дияргә кирәк. Ничек бар шулай? Иҗат итәм, Аллага шөкер җырлыйм. Гаиләм бар, балаларым исән-сау, тамашачыларым күп, Аллага шөкер. Инде менә 17-нче сезонны биргән идек быел. Шулай гомер үтә. Гомер үтә. Менә 20 яшьтә дидегез, менә шундый уңышка ирешү өчен нәрсәгә ия булырга кирәк? Талантмы, тырышлыкмы яки бәхет эшеме? Миңа калса, иң беренче чиратта кешенең таланты булырга тиеш. Һәм шуңа өстәлергә тиеш күп әйберләр. Шул ук вакытта әзрәк үҗәтлек тә булырга тиештер. Әлбәттә белем алырга кирәк. Очраклы гына түгел, синең юлыңда очраган һәрбер кеше мөһим була башлый ул юлга барганда. Шуңа күрә миңа калса, талант кына җитеп бетмәй, әлбәттә күп әйберләр кирәк. Ләкин иң мөһиме менә хыял дигән әйберем булса, аңа ирешергә инде аның юлы табыла миңа калса. Яратып эшләсәң эшеңне. Менә хыял дидегез, шундый сорау бирәсе килә. Сез инде күп әйбергә ирешкән кеше. Сезнең инде үзегезнең стилегез, үзегезнең урыныгыз бар татар эстрадасында. Хәзер нәрсә турында хыялланасыз? Минем хыялым исән-сау бәбиебезне алып кайтырга инде хәзер. Минем 4нче балага узганыгызны кайчан һәм ничек белдегез? Ничек билгеле була инде? Билгеле булгач та инде мин үземчә сөендем инде. Чөнки бу чыннан да Худайдан көтелмәгән бүләк булып чыкты безнең өчен. Илдарга шул көнне әйтте. Ул да шулай бик сөенде. Һәм шунда ук әйтте, алып кайтабыз, көтәбез дип. Шулай инде. Икебез дә ничектер бер дулкында инде шулай сөендек тә. Шуннан соң җәй көне иде инде. Җәй көне.
Birinchi sürpriz yasab etmediniz mi? Yok endi o bit Instagram'da şarikni tişeler. Mine shunday gender party uyushtirgan yo'qmi sizning tilagingiz? Bilasizmi molaymi yoki qizmi ekansiz? Aligacha biz aytmaymiz. Bilsak da. Bilasizmi? Partnyorskiy rodaga qarashingiz nindi? Oy Allah saqlasin. Men anday so'zni aytirganda даже qo'rqam kamera oldimda. Allah saqlasin. Anday bir bo'lirga tiyish tugul. No bu mening fikr, bilmayman. Mening bilan ko'plari kelishirlar deb o'ylayman bu bek sirli xotin qizning bo'la turgan birdan bir aybirsi, shunga ko'ra menga qolsa buning turida aytirga da даже kerakmi. So'rov tugul, aytuvda даже. Elek burun zamondan ishib qolgan shulay bo'lirga tiyish. Hozir modaga kirib ketdi. Men ol modani qabul etmayman. Siz narsa aytirsiz bilmayman, mening uchun u moda, u jularlik menga qolsa. Jularlik xotin qizning tüp ishi, tüp dunyoda qoldirasi, tuasi sobilar bo'lirga tiyish. Xotin qiz umuman shuning uchun yaralgan, shuning uchun tug'andir deb o'ylayman men. Shunga ko'ra bola ul eng muhim aybirlarning birisi mening uchun. Bu turmushda bolalarim, oilam mening eng birinchi o'rinda deb aytayman. Endi ondan so'ng ishim, ondan so'ng endi qolgan aybirlar. Tatar tilli blogerlar arasında, jashlar arasında deb aytaylik, bizning Instagram birinchilardan bo'lib borib, Allohga shukr, ham u big hour jengil yo'llar biz izlamaymiz albatta. Lekin u big hour bo'lsa da biz mana o'zimizning aytgan so'zimizga to'g'ri qolib, biz shun o'zimizcha, millischa o'z tilimizdan Instagramni olib boramiz. Var unda ruscha qo'shqanlar bor, qo'shalar bizning auditoriya kengroq bo'lsin deb. Lekin bizning turk ish masalamiz auditoriya kengroq, o'zimizning millatdoshlarimizni shunda qaratib tutargan tug'an bolalarimizni tilimizdan ayirmasqa. Bolalar da bizni TikTokda video yuborsalar, endi qiziq tushiramiz qo'yib. Shunga ko'ra Instagramda material işitmev degan aybir qattiq kechirmaymiz endi. Narsa bo'lsa da tushunishga topilib turadi deb aytaman. Narsa turna yozib bo'la Güzel Urazova. Nindi nachar kommentariy qoldirishga mumkin. Qoldiruvchilar bordir endi, men bek ixtibor etmasga tirishaman, o'zimni aytganda mening vaqtim yo'q. Har birsini to'plab, qarab, netib o'tirishga, lekin birortaga tuzsizroq biror narsa yozib qo'ysalar endi men shoir javob beraman har vaqt. Chunki har bir shoirda doля правды. Nega bo'lsa Durustligi bor bit endi aning ishida. Men shunga ko'ra aning ko'ngliga solib qo'yam. O'zining mana shu durust bo'lmagan aybirsin balki onlar deb. Men qotib qolmayman, lekin men anga ozgina javobda qistirib beraman. Anglasin ishni. Amina postkartagыз выпендриваться deb aytdilar bitali deb. Ansi men shu inday bit tirtirib kuna qo'yu. Ansi endi bigrakdagi so'z yo'qdan so'z chiqaru shulay deb qabul etdim men. Chunki turli kishiga shulay men u so'zni qo'llanirga da illanishibdi. Men anday kishilarni ko'rganim bor, просто. Nega kishilarni? Выпендриваться. Men o'zimni u kategoriyaga birda kiritmayman. Kiritganim yo'q, kirita olmayman просто. To'g'ri, men kulib qarayman bu yerga. Siz o'zingiz tekstlar yozasizmi postlarga? Postlarga ko'nglim to'sa yozaman. Tekstlar ko'p yozaman. Odatda o'zim yozarga tirisham. Bor endi xayrli erta, men andayinsa muhim bo'lmagan degis. Mening fikr kirmagan postlar bo'lgan mumkin. Ansin endi shablon deb ataymiz. Qo'y vaqt. Bek kerak. Vaqtim bo'lmasa, men bunda bo'lmasam, bizning kengashimiz qo'yilgan mumkin 1-2 post. Ablay men o'zim deb qarab boram. Narsa qo'ymasqa, deb ko'p ayirni men qo'ymasqa deyman endi. O'ylayman tomoshachi turunda nega do'lqinlantirasam kelmay. Narsalarni qo'ymasqa bo'lasiz siz shulay. Nima deb endi biror foto ostida biror narsa yozamda, masalan, andan so'ng o'ylayman, yarim men buni ishlamayman bu yo'li. So'ngroq qo'yarman, balki vaqti yetkazdir deb. Lekin biror video to'g'ri mumkin. Ishroqligina biror narsa. Ham o'ylay boshlasam, andan so'ng, to'xtali biz buni qo'yibmikan?
Куйсаң тагын нәрсә дип язылыр. Ни өчен үз бизнесыгызны башлап җибәрергә булдыгыз? Бизнес дип инде төрле әйбер бар бит. Менә мәсәлән, мин үземнең атыма шушы компаниясе өчен җавап бирәм. Үземнең китергән тамашачыларым алдында да җавап бирә алам мин. Алар кулланган әйберләргә мин инде гарантия бирә алам. Һәм ул вакытта алар бер нәрсә дә югалтмыйлар. Мәсәлән, минем өчен ул теге бүгенге көндә нинди дә булса доход китерсә, мин сөйнәм. Китермәсә дә мин сөйнәм. Чөнки мин аның белән булай да кулланачакмын. Алай гына да түгел әле, безнең структурада 5000-гә якын кешебез бар. Без көннән-көн үсәбез. Һәм мин аңлыйм, бу параллель рәвештә үзе дә эшләп барачак икәнен. Шуңа күрә мин аның өчен теге тилмереп, янып, нитеп, киеп йөрмим. Теге параллель рәвештә эшләп килсә, аягына басып китсә, миннән башка да эшли алса, миңа калса, мин аңа ниндидер менә яңа теге ачып җибәрергә мөмкинчелек кенә бирдем. Татарстанда, Рәсәйдә без менә шушындый структураларның берсе булып саналабыз. Бүгенге көндә безгә инде Корея вәкилләре без шулай ук күз салалар, безнең турында сөйлиләр бөтен дөньяда. Шуңа күрә миңа калса, безнең Татарстаннан чыккан лидерларыбыз булса, бу әйбәт түгелме соң инде менә? Алар инде дөнья күләм сәхнәләрдә басып торачаклар. Үзләренең менә без шушындый гына гади кешеләр идек, бүген без монда басып торабыз. Рәхмәт сезгә шундый мөмкинчелек биргән өчен дигән сүзне ишетер өчен генә дә мин шу сәхнәдә басып торыр идем. Шуңа күрә миңа калса, мин менә килгән кешеләргә бәлки тормыштан ниндидер адым ясарга мөмкинчелек бирәмдер. Бу бит инде бик зур эш. Бәлки кемгәдер мин ярдәм итә алырмын шуның аркасында. Үземнең компания турында шулай әйтә алам мин. Башка компаниялар турында әлбәттә мин бер нәрсә дә сүз әйтә алмыйм, чөнки мин моңарчы бер компанияда да эшләгәнем булмады. Үземнең төп эшем минем җырчы, мин мәңге җырчы булып калачакмын. Мин бүген дә, иртәгә дә шул гүзәл, шул сәхнәдә булачакмын һәм нинди генә параллель эшләр булмаса да, минем төп эшем ул җырчы булу. Инде параллель булса, мин кемгәдер файда китерә алсам, мин дә бәхетле кеше булмаячак. Моңарчыда төрле шөгыльләр булды безнең. Ләкин теге бәлки сөйләмәгәнбездер, бәлки белмәгәннәрдер. Бу инде күпкә билгелерәк әйбер, чөнки без Инстаграм аша күбрәк инде бер-беребезне танып беләбез бит инде. Шуңа күрә анда бөтен нәрсә күренә хәзер. Кемдер реклама куйса да күренә. Без аның турында сөйләмәскә дә мөмкин идек, сөйләргә дә мөмкин идек. Төрле параллель рәвештә булган эшләр булырга мөмкин, төрле җырчыларның. Ләкин теге сетевойны сөйләгәч, инде кемгәдер бәлки, юк, иң мөһиме булсын ул, төрле әйбер булырга мөмкин. Иң мөһиме сыйфатлы булсын, кеше алдау әйбере булмасын. Шулай бит инде. Менә безнең төп мәсьәлә кешене алдамаска, мәҗбүри бер нәрсә дә әйтмәскә, сөйләмәскә, бер кемне дә мәҗбүри китермәскә. Һәрбер кеше үзе белеп, үз теләге белән килгән кешегә генә без ярдәм итәбез. Менә артистларның хәзерге торышы, концерт мәсьәләсе ничек тора? О, вообще. Безнең дә шундый мәсьәлә килеп җитәргә. Ләкин без бит инде концертларны кичектердек 1 елга. Без күчермәдек. Без шул концертның 2нче елга шул көнне билгеләдек. Анда булды шундый мизгелләр, халыкны җибәрмибез, таратмыйбыз дип төрле җырчылар инде бу срокка куеп карадылар, тагын кичектереп карадылар. Ну бит нормаль әйбер түгел бит инде бу. Соңра хәзер менә 50% диләр. Аны кем белеп бетә, нәрсә булып бетәсен азактан. Шуңа күрә без инде бер тапкыр әйттек, менә 1 елдан соң шул көнне без җыелырбыз дип. Әле 1 ел булмады. Ләкин теге кешене тилмертеп йөрү юк булмаган. Күпме бар үзебезнеке, как говорится, күпме юк, безнеке түгел. Шуңа күрә күпме бар, Аллага шөкер дип яшәрбез. Без инде теге миллиардерлар буласы кешеләр түгелбез. Анда сәхнәдә жүрүп миллиард акча эшләп булмый. Менә үзебез эшләгәнне безнеке булыр, эшләмәгәнне безнеке булмас дип. Шулай булганна шөкер итәбез, көтәбез, концертлар башланыр әле дип.